Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алгатаба койбер темалар турында кыскача. Җәйге чорда бакча ширкәтләрендә янгын чыгу куркынышы арта, үзеңне һәм якыннарыңны уттан ничек саклап калырга. Башка чаллыга йөрергә туры килмәячәк. Тукай районы Кече Шилнә авылында иске мәктәп бинасына капиталь ремонт ясала. Җәйге чорда бакча ширкәтләрендә янгын чыгу куркынышы арта. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгында хәбәр итүләренчә, аларның бурычы бу сонны киметү. Моның өчен бакчачылар белән актив рәвештә профилактик эш алып барыла. Чираттагы рейд Кама бакчачылык ширкәтендә узды. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре белән бергә безнең төшерү төркемендә чыкты. Самая распространенная причина данных пожаров – это нарушение правил устройства и эксплуатации электрооборудования, также нарушение правил устройства и эксплуатации печного оборудования, также неосторожное обращение с огнем. Республика буенча янгыннар статистикасы күрсәткәнчә, быел бакчачылык ширкәтләрендә 80 янгын булган. Гадәттән тыш хәл нәтиҗәсендә 6 кеше һәлак булган, икесе зыян күргән. Үлүчеләр саны узган елның шул ук чоры белән чагыштырганда 2 тапкырга арткан. Здесь бы, конечно, сделать немножко пошире отступку. Чтобы не нагревалась стена. Еш кына бакча хуҗалары электр җиһазлары белән бәйле мәсьәләләрне мустақил хәл итә һәм бу янгын чыгуга китерә. Рейд барышында гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре бакчачыларны янгын куркынычсызлыгы таләпләрен төгәл үтәү зарурлыгы турында кисәтәләр. Электр приборларын һәм газ җиһазларын төзү хәлдә тотуның мөһимлеге турында искәрттеләр. Печь нельзя перегревать, печь на сухую тоже с водой, без воды нельзя топить. В большой степени так. И печку каждый раз, каждую затопку присматриваю печь, чтобы этот камень не свалилась и чтобы топка не оголилась. Моннан тыш күзәтчелек эшчәнлеге инспекторлары бакчачылык ширкәтләре территориясендә учак ягу, үлән һәм чүп яндыру ярамый дип кисәттеләр. Большая просьба к садоводам, чтобы не жгли сухостой, не жгли ветки, не сжигали костры. Рекомендации садоводам не сжигать отходы и ветки, а складывать их в компостную яму, либо в бочки и использовать для удобрения. Кама һәм Алтын ай бакчачылык ширкәтләре бакчачылары белән даими эш алып барыла дип уртаклашты Вячеслав Гаев. Бартик ташландык участоклар гына куркыныч тудыра. Очень много заброшенных, порядка 350 участков только вот у нас в Каме заброшенных. И там прям, и свалки люди устраивают стихийные, и деревья растут сухие, вернее, уже не растут, а сухие стоят. Конечно, это очень опасно. Соседи очень переживают, а что сделать с ними, вот этой процедуры мы не знаем. Бакчачыларга янгын чыккан очракта эш итү алгоритмы һәм ошыгыч хезмәтләренең телефон номерлары белән белешмәлекләр тапшырылды. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Татарстанда бүтән этләрне дә рәсми рәвештә теркәргә кирәк чиплаштырыр өчен эт хуҗасының паспорты, иненең, этнең яше урны адресы, хуҗаның телефон номеры, этнең ветеринар паспорты, әгәр юк икән, ул чиплаштырылган вакытта белгеч тарафыннан эшләп биреләчәк һәм эт турында бүтән мәгълүмат, кличкасы, нинди төргә каравы, туган көне, нинди төстә булуы һәм башкалар. Әле мәгълүматлар тулысынча Хариатон хайваннарның мәгълүматлары базасы дигән исәпкә алу федераль дәүләт системасына урнаштырылачак. Ветеринария идарәсе кисәтә, беренче кагыйдә бозу очраганда кисәтү яисә 2-4 мең сум штраф белән котылырга мөмкин, әмма кат-кат кисәтү булган очракта штраф 5 меңгә кадәр артачак. Шулай хуҗасыз хайваннар турында җирле администрацияләргә хәбәр итү сорала. Башка чаллыга йөрергә туры килмәячәк. Тукай районының Кече Шилнә авылында иске мәктәп бинасына капиталь ремонт ясала һәм аңа янкырма төзелә. Шулай итеп, яшьләрнең күп еллык проблемасы хәл ителәчәк. Чөнки мәгариф учреждениесе тулы булу сәбәпле барлык теләүчеләрне сыйдыра алмый. Бүген объектта хезмәттәшебез булып кайтты. Тукай районының Кече Шилнә авылында бу мәктәп 1978 елда төзелгән. Хәзер мәгариф учреждениесендә капиталь ремонт үткәрелә. Төзүчеләр идәннәрне, тәрәзәләрне, түшәмнәрне, коммуникацияләрнең инженерлык системаларын һәм башкаларны яңартачаклар. Бу авылда бердән-бер белем бирү учреждениесе. В сравнении с городом в 2 смены учиться в сельской местности очень сложно. Дети добирались домой поздно вечером. Это
И причем они доезжали не до своих домов, а только до остановки, где надо было идти пешком. Икенче смена башка булмаячак дип планлаштырыла. Мәктәпнең иске бинасына капиталь ремонт ясаудан тыш мәгариф учреждениесенә яңгырмада төзелә. Эшләр 40%-ка тәмамланган. Безгә тагын бер 628 урынга мәктәпкә галерея белән тоташтырып корпус төзү буенча бүгенге көндә шул эшләр бара. 628 урынлык корпусның инде 40%-тан әйтәбез. Эшләре башкарылган. Бүгенге инде монда кирпич эшләре бетеп килә, түбә ябу эшләре ахыргыга чакта инде һәм инде эчке эшләр бик бара. Моннан тыш классларны комплектлау бара. Укучылар саны 900 кешегә кадәр арттырылачак. Иске мәктәптә без планируем калдырырга 1-нче класстан алып 3-нче класска хәлек балаларны. Яңа мәктәпкә күчерергә исәбебез бар 4-тән алып 11-нче класска хәлек. Иске мәктәптә безнең калачак кабинет химия и биология. 2 кабинетта шул сәбәпле 4-тән алып 11-нче класска хәлек яңа мәктәптә укыячаклар безнең. Мәктәпнең яңа корпусында өстәмә белем алу өчен дә шартлар тудырылачак. Моның өчен 3 кабинет бүлеп биреләчәк. Моңа укучыларның ата-аналары да шат. Балалар икшә смена укый иде. Шундай авыр иде. Аларга укырга кружоклар да бик юк иде. Барлык төзелеш һәм ремонт эшләре бу елның 1 сентябрена кадәр тәмамланачак. Яңа уку сезонында балалар уңайлы шартларда һәм бер сменада укый алачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Үзебезнекеләрне ташламыйбыз, үзебезнекеләргә булышырбыз. Бу Тукай районы Татарстан совхозы поселогы волонтерларның девизы. Махсус хәрби операция башланганнан бирле авыл халкы читтә калмады. Менә бүген дә активистлар чираттагы гуманитар ярдәм партиясын озатуга әзерлиләр. Бу юлы сугышчылар өчен нәрсәләр әзерләнгән? Бу хакта киләсе минутларда сөйләрбез. Тукайлар фронтка сүз белән түгел, эш белән ярдәм итәләр. Менә Земфира Хөрмәтуллина да махсус операция башланганнан бирле читтә калмый. Ул токмач кисә башлый һәм 1 тонна ярым токмач җибәргә өлгерә. Аннары пряникләр әзерли башлый. Волонтер исәбендә җибәрелгән 20 мең тәм-том. Пряникны башладык простудное заболеваниедан профилактика булсын дип. Ол даже иммунитетны поддерживает, потому что анда пряности, анда бал, чистый бал анда. Сливочный май, 82% ярым, только шуны гына анда, бүтін натуральный продукция гына, бүтін халык булыша, ярдәмен күрсәтә, элекеге эшләгән коллегаларым ярдәмнәрен күрсәттеләр, аларга зур рәхмәт әйтәсем килә шуның өчен. Яшьләр үзәге волонтерлар штабына әверелгән бирдә һәркемнең бурычлары бар. Берәүләре барысында тартмага сала, икенчеләре ябыштыра, барысы да чын цехтагы кебек. Бүтін кенәз җирлегендәге авыл халкына зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Барсы өчен дә зур рәхмәт, барсы өчен дә булышалар, рәхмәт. Шулай ук яшьләрне дә бу эшкә тарту максатыбыз бар безнең. Үзебезнең егетләребезгә генә ярдәм итү түгел максатыбыз, безнең яшьләрне дә шушы эшкә патриотик тәрбия бирү. Активистлар сугышчылар өчен тагын иң тәмлеләрен җыйган. Тукмач ашын бик яратып башлыйлар инде. Тукмач обязательно ясыйбыз. Рассольник, будкалар. Алдык менә пантенол белән салфеткалар. Сухой душта куйдык. Эшлибез инде анда сулар юк. Шундый салфеткаларны җибәрәбез салып. Төрле будкалар, нинди генә юк, нинди төрле генә менә үзегез дә күрәсез, нинди генә юк анда ниләр. Кызлар бергә эшлибез шулай. Тукайлар чын көчнең бердәмлектә, ярдәм кулы сузуда һәм иңгә иң турыда икәнен беләләр. Шуңа күрә сугышчыларга җиңүгә кадәр ярдәм итәчәкләр. Победа будет за нами! Ура! Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Нет, доченька, я не буду накрывать большой стол. Блинчики фаршированные с мясом 159,90 за килограмм. Все лето в Покабато при бронировании дня рождения скидка 20% на билеты, а также оформление домика, поздравления от ростовой куклы и торт в подарок. Пока лето!